Һәр нәрсәнең үз вакыты. Аны вакыты башкалардан иртәрәк килде. Иң яшь булып атказанган исемен алуы, чит илгә эшкә чакырулары һәм Рәсәй президентының шәхси мактау сүзләре. Килешәсезләр, мондай сүзләрдән күпләрнең башы әйләнер. Ә ул ничек кабул иткән? Ирешкәненнән канәгатьме һәм барысы да үз вакыты белән килгәнме? Җаваплар ачыктан-ачык әңгәмәдә. Рәхим итегез. Битекләр салынды. Бездә бүген кунакта Татарстанның атказанган артисты, һәрберебез яраткан матур тавыш Чулпан Әхмәтҗанова. Хәерле көн, Чулпан ханым. Хәерле көн, Ильяс. Хәлләрегез яхшыдыр. Аллага шөкер. Шушы җәйгезсезләрдә әйдәгез матур гына чәйләр чәйшә, җанлы әңгәмә уздырып алыйк әле. Менә өстәлдә шундый бер кассета ята. Элек бу бик популяр иде. Кассета популяр булган шулай. Шуны гына тыңлыйдырык, үзем дә хәтерлим. Бу кассета бик серле. Булачак ирегез сезне нәкъ менә шушы кассета тышлыгыннан күреп, менә сез анда таныша. Сезне шушыннан яратып ошатып кала. Бирок кайчан күз алдыгызга китерә алдыгызмы? Булачак тормыш иптәшегез сезне шушындай бер кассета тышлыгыннан күреп гашыйк булыр дип. Менә күрдегезме? Һәрбер кешенең үз серләре дисез бит. Менә чыннан да кемнең башына килер. Бу бит бөтенләй әтинең кассетасы. Шулаймыни? Бу әтинең кассетасы. Анда мин кичкенәдән җырлап йөргәч, 2 җырны әти кушкан булган. Инде ясаучысы булай әйткән, әйдә, Шамил, булай кызларың да кергәч, синең кызларың да музыкант, апа, минем музыкант. Әйдә, икесен дә кертәбез дип. Фотосессия вакытында өчебез дә төштек, һәм әти эчке ягына безне дә койган инде. Бик матур килеп чыккан. Әйе, абыем дустына биргән. Һәм дусты менә кассетаны ачканда күргән дә сораган, бу кем дип. Ничек шулай килеп чыккан соң? Язмыш дигәне шушы буламы? Шулдыр инде ул чыннан да язмыштыр ул. Ул музыканы бик ярата торган кеше, әмма музыка өлкәсенә катнашы юк. Һәм менә татар җырларын бик яратып тыңлагач, кассетаны алып тыңлаган да, аннары кызыксынып карый башлагач, монысы кем дип сораган да инде. Аннары элекке 19-нчы гасырдагы кебек рөхсәтләр сорап, берсеннән миңа килеп җитте бу. Менә шуннан без танышкан идек. Сезнең әле күпмедер бер тукталыш та булып торган бугай мөнәсәбәтләрдә. Минем кавычкада чудесный характерым белән әлбәттә инде. Шунысын әйтәсе килә башка яшьләргә вакытында сөйләшә белегез дип. Чөнки менә без бер-беребезне аңламыйча, әзрәк кемгә нәрсә әйткәнен аңламыйча, мин инде позага басып, шуннан киткән дә 13 ел узган. 13 ел. 13 ел узган. Бүген инде сезнең мәхәббәт җимеше, кичкенә кызыгыз үсеп килә. Сөйләшеп китик аның турында да. Сезнең бит тавышыгыз әтиегезнең әнисе, сезнең әтиегез ягыннан әбиегез Әминә бигә охшаган. Кая белдегез моны? Безнең әлбәттә шундый ышанычлы чыганакларыбыз бар. Ләкин бу Әминә исеме әле тормышыгызда берәү генә түгел. Туган кызыгызга да Әминә дип исем кушкансыз. Чулпан Йолдызның бәхете Әминә исеменнән булып чыгамы инде? Шулай булып чыга. Әтинең әнисе, әби, ул шундый түбән тавышлы, абыстай, әллә кайлара кадәр беленгән булган инде әлбәттә. Һәм менә без кызым буласын белгәч, исем эзли башлыйсың. Менә монда килеп җиткәч китте тарткылашу. Һәм иң ахырда ничектер менә була бит. Ул менә шул исемне куйгыз дип тә әйтмәде аны. Теге исемнәр әйткән җирдән апашлай җайлап, шундый исемнәр дип китте дә. Итеге менә була бит, кояш чыга бит караңгы булганда. Ялт итеп. Шул вакытта мен әйтәм, менә бит ул исем. Таптык. Әйе, әйтәм, тормыш иптәшемә әйттем дә, аңа бик ошадым, әйтәм, менә бит ул исем. Әминә. Бу безнең әби исеме. Ерак китәсе дә булмады. Нинди шатлык ул әни булу бәхете?
Мен аның башта аңламыйсың да бит. Йөрисең, мин үземне нәрсә дип әйтәләр әле. Көзгә караганың бармы диясе киләдер юкса. Мин соңгы чиккә кадәр дияргә була. Шоу биридерим, җырлыйдырым, теге бар концертлар, сымынсы. Инде иң соңгай булганда гына мин туктадым. Врачлар да әйтте, булды, всё, җитте дип, булай ярамый дип. Мондый кабулук белән шабарга вакыт тукталды, әзрәк тукталып торды дип инде шуннан больницада да башта башка җитмәй дә минекеме соң бу дип карап торасың килгәч. Ул менә вакыт бара, именно шуннан кырып китәсең икән. Аннары уже всё. Ну, ул әтисенең копиясы анда мин бөтенләй юк. Бардыр инде. Мен шул больницага гына барып кайттым бугай инде. Холкы, тавышы. О, менә тавыш. Әйе, Тавышы тавыш. сезнеке. Кыйрыгына бастым. Дөрес, роддомнан чыкканда берсенеке дә кычкырмады. Ну, кычкыра гына бит бөтен роддомга. Безнекеләр басканнар да, юк, безнеке түгелдер дип әйтәләр. Юк, безнеке түгелдер. Мин шәм әйтәм, безнеке. Ирем шундук әйтте инде. Чулпан бу синекеннән дә уздыра ахры диде. Әйтәм, оперныйга китә икән алайса. Бәлки әле дөньяны яулар. Кем белгән. Ул юлга китсен дигән теләгем юк, конечно. Музыка өлкәсенә махсус керсен дигән теләгем юк. Кояшлары белән безне көндә каршы ала Казан иртәсе. Безгә дуслар шушы яшь калада бергә гомер итәсе. Син сәйдәшләр каласы, син җәлилләр каласы. Яшә Казан, яшә син бит әле, оныкларга, гасырларга каласы, гасырларга каласы. Син сәйдәшләр каласы, син җәлилләр каласы. Яшә Казан, яшә син бит әле, оныкларга, гасырларга каласы, гасырларга каласы. Bizning әле менә шундый шәйләребез дә бар, әйдәгез, шәйләр шәйшә сөйләшеп утырыйк. Яраткан шәегез нинди Чулпан ханым? Үзебезнең кара шәебез, татар шәебез дисәм дә дөрес булырдыр, әйме? Сез менә бүген әйтеп киттегез минем холкым белән. Мөгъҗизалы шундый холкым белән дидегез. Ул холык, сез бит туры сүзле һәм гадел кеше дип беләбез. Баранса, әйе. Мондый кешегә инде ул дөньяда яшәүе билгеле җиңел үк түгел. Сез тормышта һәр адым саен бу туры сүзлегез аркасында нинди кыенлыклар белән очрашып яшисез? Кыенлыгы шул, кем ярата туры сүзне? Андый кешеләр бармы? Юк. Дөнья барыбер үзенекен эшли ул. Мин туры сүзле булсам да, әни ягыннан сабырлык җыелган. Сабырлык бар. Ул теге инде соңгы чиккә җиткәч кенә мин әлбәттә ул сүзне әйтәм. Бу хатын-кыз сабырлыгымы күбрәк? Әйе. Бу хатын-кыз сабырлыгы, әти ягыннан әлбәттә шушы туры сүз. Бүген Чулпан Әхмәтҗанова гаделлек өчен көрәшеп яшиме дөньяда? Әйе дип әйтергә мөмкин. Гаделлек бармы? Бик аз, әмма бар. Бик аз бар. Сезнең юлыгызда гадел кешеләр очрыймы? Аллага шөкер, очрый, бар. Әйе. Андый кешеләр булмаса, мин дөресен генә әйткәндә, бу өлкәдә бөтенләй эшли алмас идем. Минем холкым белән.
Сезнең холкыгыз бүләкләр ярата. Шундай йомшак урыныгыз бар икәнне белдек. Чулпан Әхмәтҗановның иң яраткан әлбәттә инде ягы ул бүләкләр ярату. Сүздә юк, бүләкләр төрле була. Ләкин менә безнең алдыбызда бүген менә шушындый бер матур, хәтта гитарага охшаган музыка уен коралына ваза утыра. Ул ваза Кытайдан бүләк ителгән. Дөрес. Иң истә калган, иң яраткан бүләкләрегезнең берсе шушы вазымы, Чулпан ханым? Берсе шулай, дөрес әйттегез. Ниндирәк тарих ул? Сөйләп китегез әле. Кытайдан, Кытай хәтле Кытайдан шуның кадәр ваза алып кайтып карале син. Минем һәр поездкам Кытайга, ул беләсең, бу бер мөгъҗиза дисәң дә була инде. Фильм. Бу минем иң беренче поездкам. Ансында без көчкә барып җиттек ул Кытайга. Без анда барып җитә дә алмас идек. Алай тәгалә булышты. Бүләккә килгәндә безне центрга кертеп җибәрделәр. Сәүдә үзәге буладыр инде. Сауда үзәгендә дөрес әйе. Финчау, Кытайча. Менә шунда йөрибез без, йөрибез, зур бит. Бөтен нәрсәгә күз төшә, әмма теге әйбер күп, аның күбесен үзебездә дә күргән бар бит инде. Һәм бер заман теге затлырак җиренә кереп киткәнбез ахыры. Матур нәрсәләр тора, мин карыйм. Һәм килеп чыктым, менә мин күргәнмен дә. Була бит ул менә автомат дигәндә, шуның янында йөрим дә, йөрим. Тегенә барып киләм, тагын шуның янына. Мин теге карап каласы килгәндер инде аңа. Ниндирәк бу дип, теге истә калдырырга дип. Бик матур шул. Чыгып киттек, Сабантуй булды. Сабантуй икенче көнне иде. Сабантуй узгач безгә бүләкләр, истәлекле бүләкләр калдыралар. Гадәттә бөтен кешегә бер төсле пакетларда бирәләр бит инде. Без көтеп торабыз. Нишләптер бер төсле әйберләр чыкмый. Миңа шушы вазаны китерделәр. Мин башта тоттым да теге башыма җитмәй, ничек бу вазаны алырга мөмкин? Бу бит мин бит аны әллә кая күрдем дигәндәй. Оештыручылар безнең арттан йөргәннәр икән, ияреп. Чынлап. Якын килмичә арттан барганнар, кемнең нәрсә янында озаграк уралган көтеп Карагыз әле бер генә. Менә уралган җирем артымнан килде. Кытай халкы иң игътибарлы халык. Әле бу безнең Кытай татарларыбыз. Кытай татарлары, Менә бит. Шуннан соң бу вазаны кулымда күтәреп, самолетта да күтәреп кайттым. Ахырына кадәр, Казанга кадәр. Бүләкләр, нишләп шулай яратасыз аларны? Бүләк яратмаган хатын-кыз бармы? Әйтегез әле, менә шундыйларны беләсем килә. Бик дөрес җавап. Икенче поездка Кытайда минем бер шундый, ничек әйтергә, куркыныч момент булды тормышымда. Мин федераль Сабантуйдан соң менә артистлар өчен куркыныч әйбер бар, кондиционер. Мин моңа эләккәнмен. Авырган килеш температура белән киттек Кытайга, чөнки анда да теге экстренный ситуация дип әйтәләр бит, килеп чыккан, кайсыдыр артистлар бара алмый. Һәм менә бер көн эчендә кем барасын сөйләшеп, безне җибәрделәр Алмаз белән Кытайга. Әхмәтҗанов белән. Кытайда беренче көн әйбәт кенә узды. Менә икенче көнне махсус икенче шәһәргә бардык без. Ул безнең планда юк иде ул концерт. Менә шул концерт мине ничек әйтергә, бөтенләй тәмам тигезләде. Көчкә җырлап чыктым, сәхнәдән төшүем булды. Сөйләшә алмыйм. Юк. Менә ул теге авырту гына да түгел, связка бөтенләй бирми. Просто авыз ачасың, юк бер нәрсәдә. Менә бу минем иң куркыныч мизгелләрнең берсенә тормышта. Чөнки аңлыйсың, бу синең инструментың, әле ул гына ди, син бит сүз дә әйтә алмыйсың. Бер-ике көннән соң гына шып әйтте диләр бит еланны. Шунысы тавыш чыга башлады. Һәм мине ул вакытта менә кинога чакырган булсалар, фильм ужаста мин беренче урын алыр идем. Сезнең белән мондый маҗаралы хәлләр еш булып тора аңлавымча, һәм чит ил дидек. Сезне бит әле чит илгә эшкә дә чакырганнар. Төркия, Эстония, Финляндия, әле бу сезне эшкә чакырган кайбер илләр генә. Алар бихисап күп. Ни өчен бу тәкъдимнәрне кабул итмәдегез? Минем әти дә үз вакытында андый тәкъдимнәрдән баш тарткан бит инде. Туганнар, туган җирең тарткандыр инде. Ничектер ул менә ташлап чыгып китү минем өчен мөмкин түгел кебек кабул ителде. Бәлки бүгенге көндә барып эшләп кайтырга ризалашыр инде. Ә менә анда китеп калырга, монсы инде анысы икенче.
Сездә Сездә икенче. яраттыра белү магниты бармы? Бөтен үсемлеккә жакыра. Ул бәлки теге татар жанны булудыр. Андагы татарларга бит өчен татар җырлары аларга да кирәк. Аларның да бит теге үз балаларына калдырасы килә, оныкларына калдырасы килә һәм әлбәттә Татарстаннан килгән кеше аларга бит инде якынрак һәм аларга монда күбрәк беләләр дип тыйыла гына түгелдер. Ансы да бар бит инде. Барыбер бу бит безнең җиребез. Безнең ватаныбыз. Шул ягы бар. Бик кызык җавап булды. Әти кызы диюләренә Шулпан Әхмәтҗанова ачуланамы? Иңгәш булып атказанган исемен алуына үзе ничек карый? Һәм Россия президенты Шулпанны нәрсә дип мактаган? Булар барысы да кыска вакытлы рекламадан соң безнең белән калыгыз. Бездә бүген кунакта Шулпан Әхмәтҗанова һәм инде әңгәмәбезнең икенче өлешенә дә күчәбез. Сезнең белән сөйләшкәндә һәр адымда маҗара, шундый кызык биография, гаҗәп тормыш юлы инде ул китап сезнең. Менә бит әле сезнең әтиегез 46 ел буе дәүләт ансамблендә эшләгән, әле эшли торган 47 елында да Шамил абый Әхмәтҗанов, Татарстанның халык артисты. Сезнең сәхнәгә менгәч еш кына әйттеләр, әти кызы. Әлбәттә яхшы ноктадан гына түгел. Мондый әти кызы диюләренә бик ачугыз чыгамы? Бер караганда бу бит мөмкинлек. Һәр кемгә дә бирелмәгән дәрәҗә. Нишләп ачуым чыксын? Юк. Дөрес. Әти кызы мин. Юк дип әйтмим мин. Нәрсә дип әйтәләр әле? Йөземә язылган әти кызы икәне. Икенчедән теге мөмкинлекләр дигәннән әти туры сүзле булгач, мөмкинлекләр зур дип әйтә алмыйм. Әле аның киресенчә аның икенче яклары бар. Икенче яклары булгач, димәк, сиңа тагы да авыррак. Теге әти кызы дигәннән сез кайсын консерваториягә кергәнне әйтәсезме? Шул вакытлар билгеле. Анда да сөйләделәр, шуны әйтәсем килә. Консерваториягә әтинең Аллага шөкер бер катнашы да булмады. Чөнки мин дирижер бүлегендә укыдым. Дирижер бүлегеннән консерваториягә кергәндә син хоть әллә кем кызы бул, әгәр дә син ул өлкә буенча күрсәтә алмыйсың икән эшеңне, синнән дә алмыйлар. Димәк, сез нәкъ үзегезнең көчегез белән консерваториягә кирип укып чыктыгыз. Яраттыра белгәнмендер. Үзегез әйтмешли. Теге ул консерваториянең үзенең маҗаралары бар. Мин әгәр дә кирер алдыннан безне карап алалар бит махсус экзамен килеп җиткәнче. Мин бөтенесенә дә кирип чыктым, бөтенесенә дә күрсәттем, менә мин шуны гына беләм инде дип. Экзамен булыр алдыннан бер көн бирделәр. Мин әлбәттә сөйнә бакчага кайттым да чыгып кура җиләген тутырдым. Тутырдым да безнең анда суага иссе булгач су эчәсең. Салкын су. Ул теге температуралар белән ятмыйсың, авырмадым мин. Киргә экзаменга килдем. Бөтенесен уйнап чыктым, күрсәттем. Теге җырлаган җирегезне дә җырлап булсагыз, әйбәт булыр иде. Җырлыйм, аңламыйм. Җырлыйм, үзем тегеләргә карыйм. Буларның да күзе акайды. Ул тавыш бар, чыкмыйм, дип кенә чыга. Булар да шаккатты, мин дә аптырадым, чыгып киттем, әйтәм, бетте, нәрсә булды бу. Аннары исемә төште. Экзаменаторларның бер саннары чыкты да, Чулпан, нәрсә булды соң дип сорый. Әйтәм, мин бик акыллы, беләсезме, шул ягым бар. Әйтәм, мин экзамен алдыннан кура җиләге белән салкын су эчәргә яратам. Шуннан соңлар, менә нәрсә икән дип куйдылар да, шул бәхетемә алар мине алдан бөтенесе карап чыкканга, бу инцидентка карамадылар. Чөнки теге бәхетемә аңлашылып калган ниндирәк тавыш кайсы җирдә җырлый. Төп мөгаллимегез җыр дөньясында Илһам ага Шакиров. Иң танылганы билгеле. Иң билгелесе. Ни дәрәҗәдә мактаулы иде аның белән бергә эшләү? Искә төшереп узыйк әле бу елларны. Илһам абыйга мин теге бик кичкенә дип әйтим инде. Икенче курс училищеның бу була 10нчы класс.
мәктәп буенча алсаң. Килдем дип, аның администраторлары күп, берсе менә Дәүләт җыр-һәм бию ансамблендә эшлидер, Извил абый Салихов. Ул алдан ук миңа әйтте: "Чулпан, син Шамил кызы, шуңа күрә дигәндәй, нәрсә дип әйтәр, серьезный дип әйтергә яраталар. Җырларны беләсең. Илһам абыйың ул теләсә нинди җыр белән кешене кертми" диде. Ул мине алдан ук куркытып бетерде. Менә аның концертына, аның сольный концертлары бигрәк тә Әлмәт якларында, районнарга иде ул. Һәм ул сине менә карыячак, калдырамы юкмы концертный программасында. Шуннан мин килдем, беренче концертларында миңа 2 җыр бирделәр. Бер 3-4 концерт узгач миңа 4 җыр бирделәр. Һәм иң кызыклысы, мин сәхнәдә җырлаганда, гадәттә бит инде артны күрмисең. Кешегә генә карап җырлыйсың, монда ничектер шундый мизгел булды. Мин нәрсәнедер алырга дипме борылып караган идем кырыйга. Һәм беләсезме, Илһам абый һәрдә артына басканда, шулай карап тыңлап тора икән. Сезне күзәтә. Егылып китә яздым. Бу беренчесе, әйтәм, бер тапкыр дип торам. Әҗә. Икенче концертта кабатланды, өченче концертта кабатланды. Ул һәр чыкканыңны тыңлап карап барган икән. Һәм бу минем өчен, ничек әйтергә, бу дәрәҗә. Ул бит мине куып чыгармады. Һәм ничә еллар бергә эшләдек Илһам абый белән. Аннары инде Илһам абый өлкәнрәк яшь булгач, арада башлады. Аның шундый сүзе булды: "Нәрсә миңа аның тикле җыр куйдыгыз? Әнә Чулпан бар, менә җырласын" диде. Сезне яраткан инде Илһам ага. Аллага шөкер, без машинада да гел сөйләшеп йөридек. Ул шулкадәр дөнья күргән, шулкадәр белемле кеше иде. Минем өчен бу бик зур мәктәп булды. Һәм бу инцидентны сөйлим микән, ярата дигәннән. Һәм яратканына аның бөтен группа күнде, беләсезме? Сабага концерт. Ничек килеп чыккан 2 машина, мине калдырганнар. Мине онытканнар. Мин бит укырга бармадым. Укырга бармау безнең өчен ул бик моның өчен яхшы гына шелтә эләгергә мөмкин. Каяндыр белеште дә инде, әти, сине онытканнар ди. Мәтәм, шуга укырга да китмәдем инде, монда да бара алмадым. Ярар. 2 сәгать узмадым, шалтыраталар. Чулпан, әзер бул, ямы? Әйтәм, нәрсәгә? Ой, ишетсәң, син нәрсә булган монда, сөйләрбез аннары ди. Минем арттан махсус машина килде, без киттек Сабага. Нишләп мин киттем Сабага? Тегендә юлда Илһам абый сорый икән: "Кая Чулпан?" дип. Чөнки без гадәттә бер машинада барадыр. Буларның башына җитте бит инде, мин калганмын. Әйтмиләр, Илһам абыйның характеры дигәннән, аны да беләләр. Ул тоже ачу чыкса, усал кеше иде. Ул яктан. Булар икенче машинада дип әйтәләр мине. Сабага килеп җиткәч, тагын эзләтә, кая дип. Нишләп минем кыз юк дип сөйләшәдер. Юк. Илһам абый менә калган инде, авырып тора микән? Ул әйткән: "Әкиятегезне сөйләмәгез, ул авырмый" дип. Менә алып килмисез икән, концерт булмый дип әйткән. Бу инде зур дәрәҗә билгеле. Бу минем өчен бу просто шул кадәр истә калдым, әйтәм. Бу дәрәҗәләр бит әле дәвам иткән. Сезгә әле иң яшь булып атказанган артист исемендә биргәннәр Татарстанда. Бу лаеклы булдымы, әллә күбрәк аванс идеме сезгә 27 яшьегездә бит? Мин бөтенләй лаексыз дип әйтмәсем. 6 яшьтә оперный театрда басып торгач, әти миңа җиңел җырлар гадәттә өйрәтмәде. Авыр җырларны күп кешенең җырлыйсы килми, үзегез беләсез. Һәм шундыйга китте, хәтта җиңел җырларны миңа кайбер чакта авыррак та бирелә. Һәм Дәүләт җыр-һәм бию ансамблендә үсү минем өчен бик зур мәктәп булды. Һәм эшләмәдем дип әйтәсем килми. Ул вакыт эчендә минем бик яхшы багаж иде дип әйтсәм дөрес була. Мин бит аны бирегез дип әйткәннән түгел, ул ситуациясы шулай килеп чыккандыр инде. Бу Рәсәй президенты килгән ел вакытта Дмитрий Анатольевич Медведев иде. Дмитрий Медведев, әйе. Һәм шәхси концертка күчте. Без ул вакытта иң яраткан баянистым инде минем Рөстәм Вәлиев иде. Урыныш мактап булсын. Мактап булсын. Без бергә кирип үзебезнең татар халык җырын җырлап, гөрләп чыгып кына китмәкче идек.
Медведев. Әйе, ул шулай борылды да, какая веселая девочка, дейді да миңа. Әйтен, спасибо деген кебек. Ну, шундыйрак сүз әйтте. Мин аңлыйм, сез барыбер махсус моны Минтимер Шарипович өчен җырладыгыз бит. Ә менә миңа нәрсә җырларыгыз? Менә минем өчен махсус та җырлый аласызмы диде ул. Бу теге нәрсә диләр аны, кайнар су сипкән кебек булды. Менә секунд эчендә Көтелмәгән хәл иде. Ә мин Рөстәм абыйга борылдым да әйттем, җырлабыз. Теге җырның исемен дә әйттем. Менә Рөстәм абыйдан нәрсә әйтәм, иң яраткан артист дигәннән. Ул җырчыны сканировать та, ул шундук белә тональностен, шундук белә нәрсә. Без бит сөйләшмәдек, китмәдек. Мин ярты сүзләрен дә куркудан искә төштем икән инде ул җырның. Җырлап киттек без моның белән. Бер-беребезгә карап, паузаларын ясап итеп җырлап бетергәч, ул шундый сүз әйтте. Менә мондый җырчыларга дигән кебек, менә шундый бала дип әйтмәде инде, менә шундый кызларга дигән кебек мактайлы исем бирергә мөмкин дип саныйм бит мин дигән кебек. Рәсәй президенты сезнең хакта шулай дип әйтте. Менә андыйларга алданрак та бирергә ярый дигән кебек әйткән. Мин хупларым дигән кебек шундый сүз әйтте инде. Сез бу вакытта ниндирәк хәләт кичердегез? Канатларда очып киттегезме? Рәсәй президенты сезнең хакта шундый сүз. Дөрестен генә әйткәндә, миңа барып та җитмәде нәрсә икән. Мин теге Сез әле аңлашмадыгыз. Мактадылар, и рәхмәт дип кенә теге чыгып киттем инде шул гына. Бездә менә монда бер ташбака бар. Ул да бит күпмедер дәрәҗәдә сәяси концерт белән бәйләнгән бугай, Төркиядәге. Бу Төркия, Төркия ташбакасы бу. Бик матур менә тамашачылар да күреп китсен әле шундый гаҗәп Төркия бүләге. Сөйләп китегез әле. Төрекчәдә җырлыйсыз дип беләбез бит әле. Әйе, монсы да бит аның Төркиянең иң беренче поездкасыннан. Бу да без килеп бастык, 35 градус, бөтен нәрсә ачык менә шунда сыман. Теге капланган, мин теге гадәттә озын күлмәктән, һәр вакыт шулай инде. Әле анда да менә русча дигәннән, анда Россия посолы бар икән белмәгәннәр дә, улдан да килеп чыккан. Килеп төштеләр дә, все, давай, ничек булса да, давай. Чыгыш ясарга. Ул вакытта Айдар Валиев уже яшь баянист. Әлбәттә. Менә аның белән дә, ну, ул да кая әзерләнәсең. Дәүләт җырханби ансамбленә бик зур рәхмәт. Миңа теге русский наряд дип менә мондый мехлар белән әйбер кидереп чыгардылар. И шуннан җырлап чыктык без. Ул посол да рәхмәтләрен әйтте, бик зур рәхмәт аңа. Зур дәрәҗә. Махсус аның өчен аерым җырладылар дип. Һәм шуннан соң безне узып киткәндә, керәсегез киләме дип сорадылар бездән, автобустагы кешедән, керамический заводка. Төркиянең керамический заводына. Без анда, әлбәттә, заводның үзенә кашан ләгәсең әле кем кертә. Без кергәч, кем нәрсә җыгандыр инде, мин дә нәрсәдер җыйдым. Һәм теге кызык булып китте, мин теге артым белән генә борылдым да җырлап йөрим. Үзбәк, түркмән, уйгыр, татар, азыр бер байдур. Кара калпак, кыргыз, казак, bunlar bir soydur. Özbekistan, Türkmenistan diye kurmuşlar. Ana yurdum Türkistan'ı bölüp koymuşlar. Ana yurdum Türkistan'ı bölüp koymuşlar. Җырлап торадырым. Бу килде дә миңа. Шундый, кайдан дип төрекчә сорый инде. Барыбер татарча белгәч, төрекчәгә кирип китә аласың. Теге аңлашылды. Әлбәттә, мин дә сезне аңлап утырдым. Каян икәнен аңлады. Каян беләсез бу җырны дип әйтәм. Алар да әйт, баба, әйтәм, менә өйрәтте. Күп җырлар бар. Башкаларын җырлап тормыйбыз инде, ярар. Һәм ул миңа сезгә бирим әле ди. Бүләк. Һәм менә шундый 3 менә шушындый ташбака алып чыкты. Ну, тегеләрнең рәсемнәре икенче, бу кулдан ясалган, һәрберсенең рәсеме төрле. Һәм шуннан бу минем теге истә калды. Аларын да махсус күтәреп кайттым, чөнки аларды ватылырга мөмкин. Менә шундый берләр бар. Бүгенге көндә сез мәктәптә мөгаллимә, укытучы. Менә шундый сорау бирим әле сезгә. Кайсы таякчык сезгә якынрак? Дирижер таякчыгымы? Әллә укытучыныкымы? Дирижер, ничек әйтергә, алар күп бит.
бөтен җиргә дирижерны куеп бетереп булмый. Әмма ул белем, ул бик кирәк. Балалар белән эшләгәндә монда бераз икенче. Анда бит тавыш белән эшлисең, һәм менә аның нәтиҗәсе, иң ләззәтлесе ул нәтиҗә. Кайбер чакта менә шундый кичкенә генә әйберне ярты ел эшләргә кирәк. Ну, ярты елдан соң менә шушы кичкенә нәтиҗә булса, ул балада бу бик зур бүләк. Кайбер чакта шушы ярты елда шушлай гына килгән баланың менә шушлай ачылуы бу инде муҗиза. Андыйлар бар, Аллага шөкер, һәм аларга сәлам да әйтәсем килә. Аларның кайберләре Мәскәүдә, берсе Петербургта, берсе бөтенләй Германияга китте. Шуңа күрә мин алар белән горурланам. Аларның бар икән онытмыйм, чөнки алар үзләре дә нәрсә диләр әле бездә фейс диләрме? Сезгә рәхмәтләр генә ди. Фейс звонок белән шалтыратып, әле аннан да җырлап күрсәтәләр. Рәхмәтләрен белдереп торалар. Соңгы финал сорауыбызга да күчик әле. Ул биремле сорау. Әгәр дә читтән карап торсагыз, бүген үзегезгә ниндирәк киңәш бирер идегез? Сабырлыгыңны җибәрмә диясе килә. Сабырлыкны җибәрмә. Сабырлык иң мөһиме. Хатын-кыз сабырлыгы бу турыда әйтеп киттегез бүген. Хатын-кыз сабырлыгында бу өлкәдә дә җибәрмәскә. Чөнки барыбер булды андый моментлар, мин дөрес өлкәгә килдем микән, минем өлкәм микән бу, мин монда кирәкле кеше микән дигәндә уйлар килештергәләде. Юк дип әйтмим. Нәрсә туктата? Кеше яза. Кеше яза. Менә мин интернет кешесе түгел. Мин бөтен әйберне гел теге чыгарып итеп, хәерле көннәр дип көн сайын әйтмим. Үзем ул нәрсә юк. Шуңа күрә күбесенчә кеше теге лайкларга карый башлый. Минем аңа да үртәлмим. Менә бөтенләй, ничек, ярар. Чөнки аның язганнары 2-3 тапкыр күбрәк тегендә лайк куйганнар. Алар аның күбесе лайк куймый, алар нишәптер махсус сораулар бирәләр. Кайберләре шәхси сораулар да бирә. Мин бик тә шәхси сорауларга җавап бирмим. Гадәттә язам. Аның бит шуңа да төп сүзе шәхси дип атала. Булай мин аралашам, мин җавап бирәм, мин сөйлим, һәм күп кеше кайчан нәрсә кая буласын белә. Тамашачы яратып торсын, чыгышларыгызны көтеп торсын. Сезне тыңлаучылар бар, сезне белүчеләр бар, сез Татарстанга кирәк. Һәм шушы матур нуктада тапшыруыбызны тәмамлыйбыз. Сезгә иҗат уңышлары һәм әлбәттә инде матур кызыгызның бәхетен күреп, гаилә уңышлары да теләп калабыз. Амин. Рәхмәт сезгә бик зур. Киләсе очрашуларга кадәр сау булышабыз. Амин, киләсе очрашу булсын, насыйп булсын. Амин. Сау булыгыз. Сау булыгыз. I just fade away. Feel it. Fade I away. feel it. I Fade feel away, yeah. I think too I much. feel it. Your love is fading. I feel it. Roll up, hold up, pull I up, feel it. I love I wanna, I'm I trying to feel it. I'ma rock the boat, work the middle till it hurt I a little. feel it. Your love is fading. I feel. Тапшыруның партнеры мәркәзебезнең нәкъ үзәгендә урнашкан Апарт Hotel отеле. Онытмагыз, сезнең Казан уртасында үз өегез бар. Битлекләр салынды. Бүген Шулпан Әхмәтҗановның серләрен ачты. Киләсе серләр инде билгеле киләсе очрашуда булыр. Ә бүгенгә сау булыгыз.